Алла Субхану ва Тааля Коръәндә менә иң беренче Аймран сүрәсенең 8-нче аятында дуа формасында әйтә: Раббана ла тузиъ кулубана ба'да из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахма иннака антал ваххаб. Нәрсәди? Эй Раббыбыз, безне ди хидаяткә күндергәннән соң ди, йөрәкләребезне хаклыктан адаштырмады. Син безгә үзеңнең рәхмәтеңне бүләк ит. Дөреслектә син бит бүләкләүче, бирүче ди. Димәк, менә монда Ваххаб исеме бирүче, ягъни инде бүләкләүче дип килә. Бу беренче дәлил. Икенче аят Сад сүрәсенең 9-нчы аятында килә. Алла Субхану ва Тааля әйтә: Яки Рабб أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Яки Раббыңның рәхмәт хәзинәләре аларның кулындамы ди.